Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр. Бу көннәрдә Башкортстанның Бәләбәй районында гүзәл затларыбыз, милләттәшләребез Ак Калфак оешмасы хатын-кызлары җыелды. Алар бик матур чара үткәрә. Ул «Мин хатын-кыз» дип атала. Әлеге чарада Татарстаннан да кунаклар катнашты. Шуларның берсе Бөтен дөнья татар конгрессының Ак Калфак иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Кадрия Идрисова. Бүген ул Конгресс мөнбәре исемле тапшыруыбызда кунакта һәм без аның белән Бәләбәй районында узган чаралар хакында фикер алышырбыз. Исәнмесез, Кадрия ханым? Мин хатын-кыз дигән төшенчә бик зур мәгънәгә ия төшенчә. Ә менә шул исемдәге чара, күчмә утырыш, ул үз эченә нәрсәләрне алды? Нинди максатларга ия иде ул? Беренчедән мин әйтеп китәсем килә, Башкортстанда безнең бүгенге көндә 47 оешма эшли. 47 урында дигән сүз бу. Бу бик зур сан Башкортстан җирлегендәге. Чөнки инде безнең монда татарларыбызның да иң күп татарлар яши торган төбәкләребезнең берсе. Һәм инде менә без барган бу «Мин хатын-кыз» дип исемләнгән кичә, ягъни күчмә утырыш дип әйтәбез моны. Башкортстан хатын-кызларының Ак Калфак оешмасының Бәләбәйдәге бүлекчәсендә булды бу күчмә утырыш. Һәм монда Башкортстанның башка өлкәләрендәге Ак Калфаклылар, оешма җитәкчеләре дә монда катнаштылар. Бик матур, бик төгәл итеп оештырылган һәм хатын-кызга хас булган bütün сыйфатларны эченә җыйган хатын-кызларын җыйып үткәрелде. Ул ничек? Алар 2нче ел инде үткәрәләр икән безнең «Мин хатын-кыз» дигән кичә үзләре. Һәм монда Бәләбәй җирлегендә яшәгән, районында яшәгән бик уңган 5 хатын-кызны чакыралар ел сайын. Быел менә 2нче тапкыр үткәрәләр 5 хатын-кыз, 10 хатын-кызны алар күренекле урынга күрсәтеп, менә аларның да күңелләрен күреп, менә шушылай яшәсә хатын-кыз, ул нинди хатын-кыз, татар хатын-кызы була икән дигән биеклеккә күтәрделәр. Менә шул 5 хатын-кыз арасында мин гаҗәпләнеп кайттым инде. Иң беренче чыкканы 62 ел бергә гомер кичергән, тормыш иптәшләр, бүген дә тигез яшәгән безнең апа иде. Һәм мин аңа нәрсәсенә бик гаҗәпләндем. Шул хәтле ул бүгенге көндә 90 яшькә чыкканда да шундый рухы бик яның 80 үткәннәр инде алар. Шундый күтәренке рухта һәм ул яшь вакытта ук бер кулының барнакларын эзергән булган. Һәм уң кулы белән чигәлмәгәч, сул кулы белән 100дән артык картина чиккән апа. Һәм менә монда безгә катнашырга туры килде. Безгә алар тәкъдим иттеләр татар гимназиясын. Татар балалар укый торган гимназия 600дән 55 бала укый бүгенге көндә анда. Директоры һәм әдәбият укытучысы алар нинди формада мәдәни, үзебезнең милләтебезнең мәдәниятен балаларга тапшыралар. Ул турыда бик матур сөйләшү булды. Һәм шунда ул әйтеп китте. Менә бу елгысы елда да безнең әзерлек төркемендә 60 бала йөри татар мәктәбенә урнашу өчен ди. Ләкин без аның 60-ында урнаштыра алмыйбыз. Аның 50-сен генә урнаштыра алабыз, без 2 генә класс җыялабыз. Безнең өчен бу мәктәп кысалары гына хәзер тар дигән фикерне әйтте. Чынлап татар мәктәбенә биргә теләүчеләр бик күп диде. Бу бик кызык нәрсә бит инде. Татар мәктәбендә балаларга урын җитми, анда укырга теләүчеләр күп. Моның сәбәбе нәрсәдә икән? Моның сәбәбе менә аларда әйтә инде, ул татар милләтенең үз йөзен үзен саклап калу омтылышы зур дигән аңлата. Мин шуны аңлап кайттым һәм анда йөргәндә мин шуны бик нык зур бәя бирдем. Бу якның менә Башкортстанда яшәгән татар халкының менә ничектер үзенә үзе хуҗа булып, үзенең фикерен әйтә белеп, үзен саклатырга, яшәтергә тырышып кына түгел, алар тырышмыйлар да күпмәя калса, аларның гадәти бу. Шулай итеп яшәп яталар. Һәм менә Галия ханым анда безнең, гомумән безнең Башкортстанның Лүтия ханым Вафина, Ак Калфак җитәкчесе, бик көчле ханым, бик үз эшен киң җәелдереп эшли торган ханым, һәм җыя да белә ул, эшли дә белә. Менә шундый ханым эшли һәм инде бу бүлекчәдә безнең Галия ханым эшли. Һәм алар менә шул кадәр эшне киң җәелдергәннәр, үзләренең хисабына ел сайын альбом төзегәннәр. Зур альбом ул, шундый сыйфатлы итеп эшләгән, анда бөтен эшләрдә күренгән. Мин гаҗәпләргә калдым инде. Һәм менә бу кичә вакытында да алар мәктәптә дә алар үз кеше күренеп тора, алар
мәктәптә бергә эшләр алар бөтенесе. Һәм инде без татар гимназиясына түгел, без башкорт гимназиясына бардык. Башкорт гимназиясе һәм шулык Бәләбәйдә бу. Анда да 600-дан артык укучы укый безнең. Һәм анда татар балалар да бар. Чөнки барсы да сыйып бетәлмиләр татар гимназиясына, башкорт гимназиясына да балалар урнашып анда укыйлар. Һәм бик матур итеп анда да башкорт милләтенең бөтен сыйфатларын саклап, аның музее да бар монда. Һәм инде аларның кубызын, курайын өйрәтеп бөтенесе милли уен коралларына да киң урын бирелеп, һәм горурланып үз милләте белән горурланырлык итеп менә каршы алгандагы аларның сүзләренә хәтта да шундый кимәлдә укытып яталар. Без бит инде һәр вакытта да татар-башкорт дуслыгы дип сөйлибез. Менә сез бит инде чит төбәкләргә барасыз, үзегез анда күрәсез. Менә татар һәм башкорт арасындагы дуслык чынлап та ни дәрәҗәдә? Читтән килгән кешегә күренә бит инде ул. Менә миңа калса, менә без ике мәктәптә дә анда икесенеге, менә Башкортстанның шул башкорт гимназиясендә дә анда татар укытучылар да бик күп. Минемчә алар бергә бер, менә директор да әйтә инде, менә без бик матур итеп бергәлектә эшләп атабыз ди. Чынлап та алар бергәлектә эшлиләр. Дус булмаса эшли алмаслар иде бит инде алар бер мәктәптә. Анда мин андый менә ниндер низах, нәрсәдер эшләгәннәр. Мин гомумән күрмим. Менә барабыз бит инде. Узган елда без 6 районны иңнәп буйлап 100 хатын-кыз белән йөреп кайттык Башкортстанда шәҗәрә буенча. Нинди генә районнарга бармадык. Мин хатын-кыз дигән кичә булды бит инде. Бу безнең Урал Батыр дигән мәдәни үзәк бар анда. Анда чуаш, татар, рус, башкорт милләтләренең үзәкләре монда. Һәм аның бик матур залы бар. Менә шунда кайсы милләт кенә нәрсә генә үткәрсә дә шул залда үткәрә. Һәм инде алар газеталар чыгарганнар шуның буенча. Мин хатын-кыз, менә аларның газетасы. Ул бит инде әзерлексез булган кешенең андый булмый бер әйбердә. Һәм шул вакытта газеталарга биреп баралар. Менә Бәләбәй хәбәрләре газетада. Ак калфакның эшчәнлеге һәр санында бар аның. Һәр санында. Һәм Зәйфә дигән анда шагыйрә хатын-кызыбыз бар безнең. Һәм менә шушы кичәнең, мин хатын-кыз дигән кичәнең, ул сценарий авторы да. Һәм Ак калфакның уң кулы дип ойладым. Мин Галия ханымның уң кулы Зәйфә ханым. Зәйфә ханым Салихова аның китабы. Һәм ул кичәне менә шушы гел шигырьләр форматында эшләгән. Һәм ул аны үзе җиткерә. Һәм менә Бәләбәйнең тагын бер китабын әйтәм. Бәләбәйнең 225 еллыгына китап чыгарганнар. Һәм менә монда инде күренеп тора, Бәләбәй утлары дигән әдәби берләшмә эшли икән. Башкорт һәм татар язучыларына шушы җирлектә яшәгән. Һәм ул һәр вакыт аларны эшләп тора. Алар аңа бик туры итеп якын киләләр. Һәм инде шуларның шунда шөгыльләнүчеләрнең җыентыгында чыгарганнар. Кадрия ханым, менә безнең бит инде апрель айында үзебездә дә Казанда иң гүзәл затларыбыз, хатын-кызларыбыз җыелачак. Ак калфак оешмасының җыены булачак. Менә аңа әзерлек эшләре ничек бара? Шул хакта да сөйләп китсәгез иде. Безнең 5 форум булган иде. 2 ел элек ул безнең Сыйыз кимәлендә үткәрелергә дип билгеләнде. Һәм без быел инде менә Сыйыз кимәлендә үтәр дип әзерләнәбез. Моңа инде 2 ел әзерлек чаралары бара. Монда без инде баштан ук билгеләп куябыз. План нигезендә эшлибез. Без нәрсәгә тукталабыз иң беренче? Нәрсәгә без хатын-кызның фикерен нәрсәгә юнәлтергә тиеш, аның карашын нәрсәгә юнәлтергә тиеш? Без инде темаларны шул буенча, шуның буенча алабыз һәм шуның буенча эшлибез. Менә шуңа күрә әзерлек безнең 2 ел бара. Һәм инде быелгысын без юнәлтергә тиешбез. Нәни балаларыбыз, без күптән инде барабыз. Балалар бакчасыннан, балалар туудан башларга кирәк дип. Чөнки без инде 25-30 яшькә җиткәч кенә хатын-кызның карашын үзгәртә алмыйбыз. 2 яшьтә бала формалашып бетә. Аннан соң аны кая гына нәрсә эшләтсәң дә, ул безнең инде кире ул әйбергә кайта алмый. Шуңа күрә балалар бакчаларына 5 яшьлек, 7 яшьлек балалар арасында без нәни татар кызчыгы бәйгесе үткәрә башладык. Менә бу елгы килгән форумда без аларны үзебезнең бөтен татар хатын-кыз 500 килгән делегатыбызга күрсәтеп җибәрәбез. Чөнки Казанның 11 балалар бакчасын шуның өчен әзерлибез. Шуның өчен әзерләнәбез. Без инде ясыл бакча мөдирләре белән 11 ясыл бакчаның мөдире белән очраштык. Һәм инде беренче килгән көнне аларның беренче алар ясыл бакчаларда булалар. 2 сәгатьлек танышу безнең. Үзебезнең милли гореф-гадәтләр, йолаларыбыз, телебез ничек өйрәтелә, шуны карыйлар. Аннан соң Тинчурин театрына инде без татар малай, татар кызчыгын карарга барабыз. Башка регионнарда кайткач, менә узган ел без үткәргәч, Башкортстаннан 52 хатын-кыз килеп карап китте аны. Быел инде бөтен килгән хатын-кызга моны ничек үткәрергә була икән дип күрсәтеп җибәрәбез. Сөйләп җибәрү бер хәл. Тәҗрибә уртаклашып күрсәтеп җибәрү. Монсы инде бөтенләй икенче
караш. Һәм аналар эшләми дә кала алмыйлар күрсәтеп җибәргәчтә. Төрле буын вәкилләре без менә шушы сыйыз кысаларында очрашырга тиешбез. Бик зур рәхмәт сезгә менә шушлай бик тәфсилләп безгә Башкортстан хакында, шулай киләчәк планнар хакында сөйләгәнегез өчен. Соңгы очрашу булмасын иде. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Шулай булсын. Амин. Хөрмәтле милләттәшләр, сез Конгресс мөнбәр тапшыруын карадыгыз. Бүген бездә кунакта Бөтендөнья татар конгрессының Ак калфак иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Кадрия Идрисова иде. Әңгәмәне Әнҗү Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.